Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм соңгы көннәр китергән яңалыклар белән Атна информацион программасы студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Районыбызда терлек азыгы әзерләү дәвам итә. Укучылар яшьтән хезмәт белән тәрбияләнә. 14 яше тулган мәктәп укучылары җәйге каникулда акчада эшли. Районда төзекләндерү эшләре старт алды. Әлеге һәм башка яңалыклар турында хәзер тулырак сөйләрбез. Авыл хуҗалыгында хәзер кызу чор, терлек азыгы хәзерләү эше бара. Һава шартларының коры торуы үләннәрнең үсешен тоткарлады. Шул рәвешле теләгән күләмдә азык алу мөмкинлеген дә киметте. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең 17 июнь мәгълүматлары буенча, районда бүгенге көндә 21900 тонна сенаж, 650 тонна печән әзерләнгән. Игенче механизаторлар булган үсемлекләрне әрәм итмичә, кышка малларга азыкны тырышып туплый. Хуҗалыкларда барган эш белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгында иң тәҗил мәсьәлә ул терлек азыгы хәзерләү. Кышкы чорга мал туар өчен азык запасы булдыру өчен һәр механизатор зур тырышлык куя. Юлбат җаваплылыгы шикләнгән авыл хуҗалыгы предприятиесенең Килдебәк бүлекчәсенең туктар басуында печәнне әнә шулай зур рулоннарга төрәләр. Иртәдән кичкә кадәр эш дәвам итә. Фәндүз Галимҗанов, Фәнил Муллахмәтовлар печәнне прислап тора. Илмир Мөхлисов аны тракторларга тией. Мияссәр Миннумуллин, Рәшид Мәҗитовлар аны ташып торалар. Басуда печән кайырылып үсмәсә дә, булганын бөртекләп җыярга тырыша егетләр. Булганын җыеп алырга тырышабыз инде басуда булганнарын. Әйе, басудагы печән җыелып, рулоннар ясалгач, аларны басу шитенә әнә шулай бер урынга урнаштыралар. Әллә каян күренеп тора, ап-ак пакетларга төрелә ул. Бу эшнең дә хикмәте бар. Чит илдән кайтарылган техника белән Илсур Галәлиев эш итә. Менә 3 ел эшлим инде. Шул кадәр уңайлы техника дип мактый ул печән тергеч машинаны. Көнгә 100-150 150-шәр, әгәр печән күбрәк килә икән 200 рулонга кадәр төрү мөмкинлеге бар. Илсур печән тергеч машинаны бик саклап, карап тора. Аның һәр техникага кулы бара. Ярдәмчем Илнар Исмагыйлов та бар әле минем. Ул бүген җитди сәбәп белән эштә юк. Исемен әйтә күрегез. Ул бик уңган булган егетте хезмәттәше турында мактап. Ә менә үзенең улы турында ул аеруча горурланып сөйли. Менә улым Галявиев Илхам Сабада КамАЗда эшли. Үзем шикелле техниканы ярата инде, белә бөтен нәрсәне. Без әңгәмә кырган арада тагын печән рулоннары төялгән тракторлар килеп туктады. МТЗ тракторында эшләүче Мияссәр Миннумуллин 35 ел буе Сибир якларында эшләп, 4 ел элек туган авылына кайтып урнашкан. Кышын фермада малларга азык кертәм, ә җәен басуларда эшлим ди ул. Яшьлек юләрлеге белән чит җирләргә кителгән бите, ә бүгенге көндә мин иң бәхетле кеше. Үз басуларымда, үз хуҗалыгымда эшлим ди ул. Аллага шөкер, иртә белән торам да сезнең Дулкын радиосын тыңлыйм. Көннәр буе эшкә барганда да, эштән кайтканда да. Безнең радиога кушылып җырлыйсыздыр әле. Җырларыгызга кушылып җырлап та җибәрәбез вакыты белән. Әйдә бер җыр сузыйк. Айда карый миңа моң сугына, белгән кебек минем уемны, әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Җыр булганда эш тәгәрләп бара, күңел дә күтәренке, ирешкән уңышлар да бар. Шу бригадага безгә ярдәмгә килделәр инде. Орташ бригадасы 2 прессы килде, бер упаковка, бер кондицияләр килде. Шуларга рәхмәт әйтәбез инде безгә ярдәм итеп килгәннәр өчен монда. Шуны тырыш егетләр бар да, иртә белән барып алабыз, кич белән кайтып куябыз. Рәхмәт аларга. Ашау-эчү оештырылганмы соң? Ашау-эчү оештырылган, обед и кичкә ужин инде, кичкә ашаулар. Без кайтыр юлга кузгалабыз. Безнең артта ап-ак тасма булып төрелгән печән рулоннары кала. Аларның саны тагын да күбәйсен иде. Иген авыл хуҗалыгы кооперативы эшчәнлеген һәр даим яктыртып торабыз. Үткән атнада Россия һәм Татарстаннан килгән җитәкчеләр әлеге оешмага югары бәя бирделәр. Тулырак алдагы сюжетта.
Иген авыл хуҗалыгы кооперативы биләмәсендә һәр вакыттагыча җанлылык. Узган атнада биредә эш сәфәре белән Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының терлекчелек һәм нәсел эше департаменты директоры Дмитрий Бутусов, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов булдылар. Форма-центр, который мы сейчас смотрим, это действительно достижение. Я просто очень искренне надеюсь, что здесь будет и технология, и экономика, и это даст толчок новый для наших животноводов с тем, чтобы повысить продуктивность, результативность, в конечном итоге эффективность, потому что такие центры позволяют обеспечивать кормами хозяйство на самом высоком уровне и высокого качества, чего не всегда можно сделать в рамках отдельных хозяйств, поскольку не может каждое малое и среднее хозяйство сегодня иметь полный парк вот такой техники, такого оборудования, ну и обеспечить ту самую технологичность. Мөхтәрәм кунакларны Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов озатып йөрде. Шулай ук Испаниядән кайтарылган Татома моноазык җитештерү линиясенең эшләү тәртибе белән дә таныштырды. Эшләү бара, әле өйрәнү режимында дип әйтик, күп нәрсәләрне, механизмнарны көйләргә кирәк һәм хуҗалыклар белән үзара бәйләнешне көйләү. Төрле фирмаларга, төрле алар теләгән азыкны тиешле бәяләрдә хуҗалыкларга куллану өчен әзерләп бирү. Процессы безнең башланып китте. Әмма ләкин әле һәрбер эшнең башында да безнең көйләп, эшләп бетерәсе, бәйләнешләрне көйләп бетерәсе өлешләре бик күп. Департамент директоры кооператив эшчәнлеген югары бәяләвен әйтте. Терлек азык җитештерү өлкәсендә яңа технологияларга өйрәнү өчен биредә укыту мәйданчыгы ясау мөмкинлеге турында да фикерен белдерде. Я хочу отметить, что, конечно, очень такие самые положительные впечатления у меня. И вот реализуемых новых проектов, которые сегодня являются новыми не только с точки зрения технологий внедряемых, поскольку технологиями уже ни у кого не удивишь. Действительно, мы уже сегодня имеем очень такую, как сказать, прогрессивную животноводческую отрасль. Но самое главное, здесь проходит апробацию новые, для нашей страны сравнительно новые подходы организационных форм. И в частности кооперации, то, о чем сегодня мы говорим. И, конечно, для нас крайне важно, чтобы именно эта форма взаимоотношений в производственной сфере она развивалась. Очень интересно, мы себе тоже берем на заметку и будем настойчиво рекомендовать нашим регионам перенимать его, подсмотреть и изучать. Эшне оештырып җибәргәнче Европаның алдынгы илләре тәҗрибәсе белән танышканнар. Бүгенге көндә районыбызның 14 фермасы әлеге азыкны куллана. Бер сыердан көнлек савымны 2,5-3 килограммга арттырган хуҗалыклар да бар. Бүгенге көндә без әзерлибез рацион 40 литр бирергә ашатып булдыра ала торган, сава торган рационны бер баш терлеккә ул 44 килограмм аны ашарга тиеш була. 40 һәм аннан югары сөт бирү өчен бер сыер һәм бүгенге көндә әзерлибез 32-27 килограмм бирергә сәләтле шундый рационнарны һәм инде хуҗалыклар менә шушы үзләренең нинди продуктлы ничә литр сөт савырга мөмкин, шушы төр азыкны сатып алып, үзләрендә шушы эшне оештыра башладылар һәм инде яхшы нәтиҗәләр биргән хуҗалыклар бар. Менә аны шушы технологияны урыннарда дөрес итеп эшләп тору хуҗалыктагы белгечләрдән тора. Һәм инде әйтик 30 килограмм сауганда бу азык катнашмасы 32 килограмм исәпләнгәндә бу тиеш була 38 килограмм азыкны бирергә бер сыерга. Белгечләр моноазыкның барлык кирәкле микроэлементлар белән баетылган, югары сыйфатлы булуына гарантия бирә. Кичә Сабантуй спорт күңел ачу үзәгендә Саба районы яшьләренең 2021-2023 елларга стратегик үсеше планы тәкъдим ителде һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министрлыкка җиткерелде. Әлеге очрашуда Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары Ринат Садыйков һәм башка рәсми затлар катнашты. Саба районында 30,810 кеше яши һәм шул исәптән 14 яшьтән 35 яшькә кадәр булган 8 меңнән артык яшь кеше. Районыбыз яшьләре максатчан киләчәккә зур планнар белән яшиләр дип әйтергә була. Алар арасында артистлар, танылган спортчылар, төрле юнәлештәге бәйгеләрдә катнашып, җиңү яулаган кызлар, егетләр, күп санлы язылучылары булган блогерлар да бар. Шулай ук яшьләребез волонтерлык, КВН хәрәкәтләрендә актив катнашалар. Мәсәлән, спорт белән даими шөгыльләнүчеләрнең саны 2148. Шәмәрдә
Мәйдәндәге яшьлек яшьләр үзәге, мәдәният йортлары, китапханәләр, спорт объектлары яшьләрне җәмгыять тормышына җәлеп итүдә билгеле күләмдә эш алып бара. Шул ук вакытта профориентация, эшкә урнашу, тораклы булу, яшьләр белән эшләү өчен заманча инфраструктурага ия объектларга ихтыяҗ булуны да билгеләп үтәргә кирәк. Җитәкчелек белән очрашуга районның иң актив яшьләре килгән иде. 21-23 елларга кертелгән безнең шушы яшьләр сәясәтен үстерү буенча районда концепциясе безнең кабул ителәчәк һәм инде безнең шушы концепция нигезендә без 23 елга хәтле яшьләрдә туган ихтыяҗны, яшьләрдә булган теләкләрне, яшьләрдә булган сорауларны без инде шушы концепциягә кертеп, шуны чаңга ашыру безнең максатыбыз беренчесе һәм икенчесе әлбәттә менә безнең Соба районында 2022 елда планлаштырыла торган, ул төзелергә планлаштырыла торган яшьләр үзәге турында сүз бара һәм шушы яшьләр үзәгенең тәртибен җикла, концепциясын җикла без бүген шунда кабул итәчәкбез биредә. Мы проводим встречи. У нас иногда бывают разговоры по счету того, что лучше нам будет открыть, и чем мы можем помочь людям. И получается, иногда проводим акции, помогаем так, как можем. И просто участвуем во всем этом. Я жду того, что нам в Сабинском районе откроют множество, получается, проектов, где мы сможем определиться, что будет лучше, а что нет, и где мы сможем помочь людям, и где нам будет проще, как нам станет легче жить в Сабинском районе. 2021-2023 елларга Саба муниципаль районының яшьләр сәясәтен үстерү стратегиясе яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Ринат Садыков һәм район башлыгы Рәис Миннеханов катнашында тәкъдир ителде. Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ире Гарипов ясаган чыгыш презентацияда яшьләр тормышы, аларны борчыган мәсьәләләр ачык чагылдырылган иде. Һәр ел саен башкарырга тиешле эшләр һәм өстенлекле юнәлешләрдә билгеләнде. Саба муниципаль районында 2021-2023 елларга яшьләр сәясәтен үстерү стратегиясын тәкъдир итү белән танышканнан соң яшьләр белән әңгәмә сорау-җавап форматында узды. Яшьләр хыялында булган экстрим парк буенча фикер алышу булды. Җәй төзү төзекләндерү эшләренә зур старт биргән чор. Район буенча төрле федераль һәм республика программалары гамәлгә ашырыла. Шул исәптән чираттагы эшләр дә көтеп тора. Шундый төзү төзекләндерү эшләренең берсе бүгенге көндә Сатыш авылында бара. Сатыш авылы аша үтүче бу юл региональ трасса булып исәпләнә. Шуңа күрә транспорт хәрәкәте көчле биредә. Авылның үзәк урамында борынгы мәдрәсә янында урнашкан күпернең төзелүенә 40 елдан артык. Юлларны төзекләндергәндә ремонт эшләре үткәрелсә дә, региональ трассада урнашу сәбәпле аның норматив таләпләргә туры килүе дә шарт. Һәм биредә бүген күләмле эшләр алып барыла. Аның нигезләрен өр-яңадан коралар. Эшне базовый проект җәмгыяте башкара. Иске торбаларны алдык. Яңадан біз турбалар урнына икенче узынайтып турбалар салдык. Аның юлы кыйы турбалары, юлны турыладык без шул нигә карап, руслаларын. Хәзерге моментта без основның бөтер ягында эш бар инде хәзер. Кырыйларын без хәзер бетонный фундаментын бетон белән ныгытып, искә хәтле канатларын эшләдек яңадан. Хәзерге вакытта эш техника берәмлеге 7 эшче яр кырыйларын урал ташын түшәп сетка белән ныгыту, агачларны тамырлары белән алып чистартып су юлын бору, турайту эшләре белән шөгыльләнә. Шул ук вакытта җәяүле юлына асфальт түшәү, юлны тигезләү эшләре бар. Күпернең нигезе исә бетон монолит материалы белән ныгытылган. Гомумән биредә эшнең кызган чагы, машиналар агымы көчле булса да, юлчылар да үз хезмәтләрен тырышып башкара. Бу җәйгә җирлек буенча җәелдерелгән эшләрнең әле чираттагысына. Алда шактый төзекләндерү эшләре планлаштырылган. Сатыш авыл җирлегендә үзара салым программасы нигезендә юл ремонтлары башкарабыз. Инде без аны башкарачак. О Рамазан оешмасы, үзебезнең Саба оешмасы инде ала бирсә икенче атналарга башкарырга бу эшләрне башкарырга планлаштырыла. Шулай инде Мамалай авылында су кертү шикелле безнең дәүләт программалары нигезендә Аккүл бигәнәйдә безнең асфальт юлга ут кертү, якты утлар кертү, шулай ук Шәпки Саба тавын кисеп асфальт юл җәю шикелле һәм бәйни сатышта Жупон көчле интернет сузу шикелле эшләр башкарылачак. Инде бу безнең төп эшләрнең берсе. Шулай инде үзебезнең мәктәптә ремонт эшләре, шундай космический ремонт эшләре, шундый эшләр дә башкарылачак. Күпердәге ремонт эшләре бер атна эчендә тәмамланачак дип ышандыра төзүчеләр. Булдырганны саклап, юлларда имин йөрергә язсын.
Өйрәнмичә хезмәт юк, хезмәт итми хөрмәт юк. Республикада ел сайын җәен 10 мең үсмер эшкә урнаша. Чүп утапта, идән юып та акча эшләргә мөмкин. Кесә ягын калынайтырга теләгәннәрне төзелеш, авыл хуҗалыгы, әйләнә-тирәне яшелләндерү һәм башка өлкәләрдә көтәләр. Безнең Саба районыннан бу җәйдә 669 мәктәп укучысына эш тәкъдим ителгән. Аларның 6-сы июнь айында лесхоз дендрология бакчасында эшли. Райла Галәвина хәбәре. Саба урманчылыгының дендрология бакчасы 2003 елда ачыла. Ул вакытта биредә Төньяк Америка һәм Урта Азия илләреннән чәчәк атучы декоратив агачларның һәм куакларның 309 türе үсә. Бүген биредә тере яшеллек саны 524-кә җиткән. 11 гектар мәйданны тәшкил иткән шушы бакчада барысы 7 кеше эшли. Җәй айларында аларга ярдәмгә мәктәп укучылары килә. Даны еракларга танылган Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы Саба укыту тәҗрибә урман хуҗалыгы дәүләт бюджет учреждениесендә елның һәр фасылында да эш кайный. Моңа бәйле рәвештә эшче көчләргә дә сорау һәрчак зур. Җәйге сезонда яшеллекләр тирәсендә аларны карау, тәрбияләү, үстерү буенча җаваплылыклар бермә-бер арта. Мәктәп укучыларының җәйге ялда эшкә килүләрен зарыгып көтеп алганнары да аңлашыла. Һәрберегезгә берәр килодан җыярга тырышасы була. Тушы 4 сәгать эчендә бүгенгә сезгә шундый нәрәт була. Дендрология бакчасы директоры Гөлгенә Зөбәерова һәр иртәдә лесхоз урта мәктәбе укучылары Илвина, Дилә, Нәргизә, Айнур, Минтимер, Данилгә нәрәт бирә. Июнь айында алар биредә хезмәт хакы алып эшләүчеләр. Бүген бу аларга груша агачы яфрагы җыярга кушылды. Биредә чәй ясау цехы эшли. Аңа шималны әзерләү өчен иң кулай вакыт. Яфраклар яшел чакта җыеп калынырга тиеш. Бер вакытта бик вакытта булган бу эшкә төп хезмәткәрләрнең генә көче җитми. Безнең җәй дәверендә бездә 12 барлыгы 12 бала эшли. Оена менә 6 бала алабыз без эшкә. Аларның ярдәме безгә бик тә кирәк. Чөнки алар шул вакытта без аларны табигатьне яратырга да өйрәтәбез, эшкә дә өйрәтәбез. Алар белеп үсәләр, нәрсәнең нәрсәгә кирәк икәнен белеп үсәләр. Һәм дә безнең өчен дә бу бик зур эш, бик зур, алар ягыннан бик зур ярдәм булып бара. Укучылар бакчада нинди эш бар, берсеннән дә тарсынып тормыйлар. Биредә 300 төрле агач, 65 төрле чәчәк үсә. Аларга су сибү, чүп утау, кәшә үстерү, яфрак җыю кебек эшләр күбрәк кушыла. Мин бу дендра бакчасына мәктәп балаларын эшләтү программасы буенча килдем. 1 июньнән эшли башладым. Үзем 9 сыйныфны бетердем һәм 1 тапкыр быелны эшлим. Мен эшләвемдә бик рәхәт, 4 сәгать кенә эшлибез, якын тирәдә генә торам. Күбрәк чүп утыйбыз, чәй ясар өчен яфраклар җыябыз. Эшләү рәхәт монда. Үземә акча эшлим дип әлбәттә кызык. Мин инде аласы зарплата алгач, аласы әйберләремне планлаштырып куйдым. Кызларга чүп утау кебек эшләр күбрәк эләксә, малайлар агачлар тирәсендә кайнаша. Яфрак җыюны алар җиңел димиләр. Норма 1 килограмм өчен шактый нык тырышырга кирәк. Яфрак җиңел, авырлык артмый, әмма без эштән зарланмыйбыз диләр егетләр. Иң мөһиме алар акчага эшлиләр. Хезмәт хакына аласы әйберләрен дә күз аллап куйганнар. Күп эш эшлибез, су сибәбез, чүп утыйбыз, җыябыз менә чәй ясарга. Теге елны эшләгәнем косилкада, 13500 сум алдым. Ул акчаны өстәл белән урындыкка үтердем, мәктәптә укырга дип. Бу елны акчасын белмим. Бу ел нәрсә аларга планлаштырасыз эшләгән акчаны? Бу елны акча алсам, телефон алам дип уйлаган идем. Егетләр белән әбәт кенә дус булып эшләп йөрибез. Мин эшләгәнем юк иде. Менә бу елны үсемә уже шалбар белән костюм алырга телим инде. Җыйган яфракларны Гөлгенә апалары үзе үлчәп кабул итеп ала. Ул аларга кышын эшләү өчен әзер, кадерле шимал. Россия хезмәт кодексы буенча 16 яшькә кадәрле үсмерләргә атнага 24, 16-18 яшьлекләр 35 сәгатьтән артык эшләргә тиеш түгел. Көнлек эш буенча чикләүләр 14-15 яшькә кадәр 4 сәгать, 15-16 яшькә кадәр 5 сәгать, 16-18 яшькә кадәр 7 сәгать. Лесхоз урта мәктәбе директоры бу программаның гамәлдә булуы бала тәрбияләүдә әһәмияте зур ди. Безнең районыбызда балаларны җәйге чорда эш белән тәэмин итү буенча бик зур эшләр алып барыла. Шул исәптән безнең мәктәптә дә бу җәйге каникуллар чорында
безнең мәктәпнең 22 укучысы эш белән тәэмин ителде. Алар инде лесхоз картлар йорты, Саба урманчылыгында, Наратбыз сараенда, үзебезнең мәктәп базасында һәм авыл советында хезмәт итәчәкләр. Алар инде шушы җәйге чорда ял итеп кенә түгел, үзләрен ниндидер бер профессиядә үзләштереп карыйлар. Әле профессия үзләштерү генә түгел, алар үзләренең әти-әниләренә әзрәк финанс яктан да ярдәм итәләр. Һәр бала 13-14 мең күләмендә акча эшләячәк. Бу инде начар акча түгел, чөнки инде алар кичкенәдән акча эшләүнең, хезмәтнең тәмен татып үсәләр, тәрбияләнәләр. Эшләргә өйрәнмәгән хуҗалык итә белмәс дип халкыбыз белеп әйткән. Татарстан хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының ныклы контролендәге үсмерләрне җәйге чорда эш урыннары белән тәэмин итү турындагы бу программаның асылы да шунда бит. Мәктәп бусагасыннан укучылар олы тормышка, хезмәткә әзерлекле булып чыгарга тиеш. 1980 елдан башлап рәсми рәвештә июньнең 3-нче якшәмбесендә халыкара медицина хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Безнең дәвалау учреждениеләрендә бөтен күңелен, көчен, тырышлыгын биреп эшләүче, үз һөнәренә Гиппократ антына тугры чын шәфкать ияләре хезмәт куя. Шуларның берсе хакында алдагы сюжетта. Тормышта медицинага эше төшмәгән кеше юктыр ул. Авыру бер кемнән дә сорап килмей, бәлә дигәнең дә аяк астында йөрий. Сатыш авылы фельдшер-акушерлык пунктыннан да кеше өзелмей. Рауза апа Рахматуллаева, Мәдинә апа Каюмова кебек йөрәк кан тамырлары системасы авыруларыннан интегүчеләр бигрәк тә еш була. Аларны биредә ачык йөзе, тәмле сүзе белән фельдшер Эльмира Зарипова каршылый. Безнең Эльмирабыз туганда ук шәфкать туташы булып туган ул. Аның шәфкатьлелеге, аның мехрибанлыгын әйтеп тә бетерә торган түгел инде. Төн дими, көн дими, ни вакытта кирәк шул вакытта килә. Минутын, секундын кем әйтмеши 20 минутында 20 инде. Шул хәтта шәфкатьле мехрибанлы булды инде. Бер вакытны шундый бик каты авырттым. Шул арада килеп тә җитте. Әле минем үземнең әйтер хәлем юк. Үзе безнең кыз Казаннан шалтыраткан Эльмира апа, менә безнең апай авырта бит дип. Шул минутта килеп тә җитте ул менә. Ярдәмен бирде, укулын казады, даруларын бирде. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шуннан соң нетеп әрәтләнеп, сихәтләнеп киттем. Әлеге ФАП Сатыш һәм Шәпки Саба авылларында яшәүче 730 кешегә хезмәт күрсәтә. Эльмира ханым бирегә эшкә 1991 елда Яшел Үзән медицина училищесын тәмамлап килә. Районыбыздан укырга 4 кыз киттек. Барыбыз да сайлаган һөнәребезгә тугры калдык ди шәфкать туташы. Бу медицина пункты безнең 2016 елда төзелде. Шуннан бирле шу зданиедә бик рәхәтләнеп эшлибез. Бүтән уңайлыклары бар. Авыл кешесенә дә, олы кешегә дә, олыларга да бик җайлы булды бу пункт, медицина пункты. Иртә баштан прием безнең инде, авыртуларны принимать итәбез. Аннары соң вызовларга йөрибез. Вызовлар булганда яшь балаларга патронажга йөрибез, активный патронажларга йөрибез, мәктәпләргә иртә баштан детсатларга. Детсатта мәктәптәге поварларны иң беренче карыйбыз инде. Тикшерәбез, иртә баштан эшебез шул. Аннары безнең иртә баштан киләләр яшен машиналары, аларга медосмотр үткәрәбез. Шул процедуралар башланганнан соң килгән авыртуларга инде процедура уколлар ясыйбыз. Балаларга прививкалар. Коронавирус инфекциясына каршы прививканы да үзе ясый фельдшер. Без килгән көнне дә 10 кеше прививка ясаткан. Сәламәтлек милли проектын гамәлгә ашыру авылларда медицина ярдәме күрсәтү өчен шартларны сизелерлек яхшыртырга мөмкинлек бирде. Эшләү шартлары фельдшерны да сөендерә. Хәтта өлкән яшьтәгеләргә диспансеризацияны да пунктта уздыралар икән. Мәдинә апа иң гуманлы һөнәр иясенә бәйрәмнәре уңаеннан изге теләкләрен җиткерде. Минем аңа теләкләрем шул, иң кадерлесе саулык, сәламәтлек. Саулык булса, сәламәтлек булса, бөтенесе дә була. Саулык белән сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән яшәргә насыйп итсен, тигезлекләре белән. Тырыш хезмәт җитәкчелек тарафыннан югары бәяләнгән. Күп санлы грамоталар, рәхмәт хатлары шул хакта сөйли. Узак еллар нәтиҗәле эшләгән өчен Эльмира Зарипова быел Татарстан Республикасының атказанган сәламәтлек саклау хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек була. Минем өчен кеше сәламәтлеген кайгырту, авыруларны сауыктыру курсын үзмәү мөһим. Бу үзе зур куаныч ди ак канатлы фәрештә. Ничектер яратып эшлим эшеме, кеше белән эшләргә яратам. Кешеләргә үземнең файдам тисә, биргән дәвам тисә, мин бик шат инде сөенәм аңа.
аны халык ярата, һәрвакыт инде көнме-төнме дип белми ул. Үзенең эшен җиренә җиткереп башкара. Бик зур рәхмәт авыл халкы исеменнән рәхмәт аңа. Инде ул безнең бөтен авырулардан коткарып, инде безгә үзенең давалау киңәшләрен биреп, безгә һәрвакыт булышып тора дип әйтәсем килә. Барлык медицина хезмәткәрләрен үзләренең һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Инде иң мөһим инде аларга саулык, сәламәтлек, авыр эшегезне җиңел иттереп, шушы халыкка хезмәт куеп, уңышлы дәрәҗәләргә ирешеп, инде үзебезнең эпидемиологик ситуацияны киененке булса да, шушы эшләрне җаваплы башкарып, инде һәрберебезне давалап, матур тормышларда, тыныч тормышларда исәнлек булып, матур итеп яшәргә барчабызга да бәйрәм белән сезне медицина хезмәткәрләре. Холкына да, кыяфәтенә дә ак халаты үтә килешеп торучы Илмира ханыма авылдашларын савыктырыр өчен Ходай үзенә ныклы саулык бирсен. Якшәмбе 20 июньдә халыкара медицина хезмәткәрләре көне билгеләнә. Ихластан бу һөнәр ияләрен бәйрәмнәре белән котлыйбыз, эшләрендә, тормышларында уңышлар телибез. Бүгенге атна информацион программасы кысаларында сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Хәзер эфирна реклама чыгарылышы дәвам итәр. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруын һәм узган ялларда булып үткән Саба Сабан туеның күңелле мизгелләрен карый алырсыз. Кичләрегез күңелле үтсен.